Башка темаларга. Мин татарча сөйләшәм, ә син сөйләшәсеңме? Шәһәрнең тугызынчы мәктәбе укучылары ел да уздырылучы Мин татарча сөйләшәм акциясенә кушылды. Үз ана телләрен ихластан яратучы балалар шәһәрнең эре сәүдә үзәге каршында татарча сөйләшергә яратучыларны аулады. Мин татарча сөйләшәм, әйдә син дә татарча сөйләш! Бу көнне кибеткә тәм-томнар яки башка кирәк-ярак алырга килгән нурлатлыларга күбрәк татарча сөйләшергә, үз туган телдә аралашуга өндәүче смайликлар таратылды. Гаиләдә сөйләшәбез татарча, мәдрәсәгә йөрибез. Оныкларыбыз татарча сөйләшәме, абый? Сөйләшергә без тырышабыз. Яшьләр дә татарча сөйләшегез, күбрәк сөйләшегез туган телдә. Безнең тел зря матур. Акциягә кушылучылар арасында бары тик татар телендә аралашучылар гына түгел иде. Виктор Долгов, һәр кеше үз ана телен яхшы белергә тиеш дигән фикердә. Даже многие русские свой язык в принципе не знают полностью. Рус милләтеннән булганнар арасында да, татарлар арасында да үз ана телләрен белмәүчеләр бар. Без Татарстанда яшәүчеләр ана телебезне дә, икенче дәүләт телен дә белергә тиеш. Аралашу өчен икесе дә кирәк. Мин татарча сөйләшәм, әйдә, син дә татарча сөйләш дигән исеме астында аралашу сораштырулары миңа бик ошады. Без һәр кешегә Мин татарча сөйләшәм дигән логотип, менә шундый логотипларны тараттык. Шәһәрнең тугызынчы мәктәбе укучылары быел Мин татарча сөйләшәм акциясе кысаларында күп чаралар уздырырга ниятли. Берәүләр сәүдә үзәге янында булса, икенчеләре Нурлат нефтьчеләренә татарча сөйләшү буенча мастер-класс уздырган. Моя дочь Ольга учится в одиннадцатом классе девятой школы. Она изучает Минем кызым Ольга тугызынчы мәктәпнең унберенче сыйныфында укый. Ул татар телен өйрәнә, олимпиадаларда призлы урыннар яулый. Мәктәптә татар телен өйрәнүләреннән мин бик канәгать. Без Татарстанда яшибез, татар телен белергә кирәк. 2014, 2020 елларда Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм шулай ук Татарстан Республикасында башка телләрне өйрәнү, саклау, өйрәтү, өйрәнү һәм саклау программасы нигезендә шушы Мин татарча сөйләшәм акциясе уздырыла. Бу акциянең төп максаты, татар теленең кулланылыш даирәсен киңәйтү һәм бигрәк тә яшьләрне Татарча аралашырга өндәү. Балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләү. Һәм шулай ук туган телгә, туган телне тагын да тирәнрәк өйрәнү теләге тудыру. Һәм туган телебезнең, туган татар халкыбызның гореф-гадәтләрен онытмау максатыннан мәктәбебездә төрле чаралар уздырылды. Татар теле дәресләрендә без бик тырышып татарча сөйләшергә өйрәнәбез. Төрле җырлар җырлыйбыз, уеннарда һәм кичәләрдә катнашабыз, татар шагыйрьләре һәм язучыларының әсәрләрен өйрәнәбез. Быелгы ел Россиядә Әдәбият елы. Үз ана телебездә күбрәк китаплар уку, татар әсәрләре, әкиятләре, әдипләре белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек. Мин татарча сөйләшәм акциясе шуңа өндәде дә инде.